Менен Тилеши 3 номерлы балалар бакчасында туган жагынын Ираны музейи эшли. Музейда бик көп борунга әйберлер үзләренең урыннарын алдылар. Hazır sizlerdə o'tganga sahat qilishga chaqirам. Rahim etdingiz. Менә ул әбинең сондагы үз эшенә бик күп хәзинә туплаган. Бу шигүле скетер сөлгеләр, милли күлмәкләр, купшы калфаклар, түбәтәйләр, un çitikler, hem elbette şobata hatan kız atnında tük ayak kimi bulgan. Şobatanı unu suun ayak durmuşa tlese koysa ayakka kiyip bulan. Kızganışka karşı bu ayak imzokka şıdamagan. Kızı iş vakitinde 4 günde, akışların 10 günde tuzgan. Bizelde bizenu әйберләренә зур урын бирелгән. Осталык серләре һәм эш кораллары буңа тапшырылып килгән. Ювелирлык эше белән ир-атларда, хатын-кызлар да шөгыльләнгән. Әмма аларны эшләү бик зур зәвык, бик олы тырышлык, осталык һәм таләп иткән. Кешеләр айрым-айрымда кичкенә генә ательеләрдә булып эшләгәннәр. Алар ясаган әйберләр алка, муенсак, шулпа, беләзек, йөзек, балдак, тәннең төрле урыннарын бизәгән. Бизәнү әйберләре кайберләре көндә кигәннәр, кайберләре бәйрәм көннәрдә кигәннәр, сәяхәткә чыкканда такканнар. Atlar şobatta örgənlər, sağıt soba yasağına ulu yaştəli obalar, Qur'an sülələri oqadanlar, ənilər üsələnin olalarına bişik jırlağanlar, həm qısıqlı əkiyyətlər oqadanlar, üstən üstər yanım atırım. Şuşu samovardan içkəndə, şək topluma qoyular. Yarı bəyram günündə interneti sıxsanalar, hər birimizin iyində. Bəyramlərdə yanına türlü dənləri sıxlar qoyuldan. Şək, qoş dili, bağırsak qədər milli rızıqlarımız özlərinin qırqı bulub durğan. Халқы элек-электән тырыш эшчән булган. Безнең музейдагы эш кораллары һәм савыт сабалар моңа дәлил булып торалар. Шушы чыгымнарда кимендә 8 кешедән торган гаиләләр өчен тәмле азык хәзерләгәннәр. Моның белән эштән күмер алганнар һәм самавырга салганнар. Бу ураклар белән әби-апаларыбыз кырларда иген булганнар. Татар халкы электән үк чисталыкны яраткан. Әбиләребез шундай юл такталарын кулланып кыр юганнар. Юган кырны сырлы бәләк белән кайнаганнар. Соңрак исә күмер үтекләрен куллана башлаганнар. Соңрак осталар нигездә металл кылганнар. Су салу өчен савытлар, тәлинкәләр, поднослар, тимердән кылган сандыклар эшли башлаганнар. Әйе, безнең тормыш бүген генә башланмаган.
Аның үткәне, тарихы бар. Музейларның әһәмияте нидә соң? Бу сорауга җавапны ерактан изисе юк. Безнең музеебыз тик тормый. Ул һаман саен үзенең байлыгы белән уртаклаша. Балалар эш коралларын, милли киемнәрне, өй җиһазларын, бизәнү ясану, көн күрүш әйберләрне үз күзләре белән күрәләр һәм куллары белән тотып карап, хәтерләрендә калдыралар. Бабаларыбызның, әбиләребезнең тырышлыгына, осталыгына сокланалар. Халкыбызның рухи мирасын, аның тарихын өйрәнүдә балаларга чын мәгънәсендә әхлак тәрбиясе бирүдә безнең балалар бакчасы музей эшчәнлеге әйтеп бетергесез әһәмияткә ия.